Һәм әйткән идек, малда инде бәрәкәтне бетерә дип. Моңа инде шул ук Бакара сүрәсенең 276-нчы аяты дәлил булып тора. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ямхакуллаһу ар-риба ва юрбис садақат, валлаһу ла юхиббу кулля каффарин афим" ди. Аллаһ Тәгалә ди рибаны ди юкка чыгара ди. Ягъни бәрәкәтен ала ди шушы малның ди. Без рибага бер нәрсә салабыз икән, Аллаһ Тәгалә моны юкка чыгара, бәрәкәтен ала. Һәм инде садақаны ди киресенчә үстерә ди. Монда инде Аллаһ Тәгалә инде садақа бирергә, фақир мискиннәргә булышырга итерә. Һәм Аллаһ Тәгалә гынаһ кылучы имансызларны һич берсен сөйми ди. Ягъни гынаһ кылган кешеләрне инде берсен дә ди Аллаһ Тәгалә яратмый ди. Һәм бу чынлап та мисаллар бик күп. Мин теге тормыштан бер мисал китерәсе килә. Бер дустым бар. 3 тапкыр рибага машина алды. Шунысы кызык. Бер тапкыр алды рибага машина алып, озак та үтмәде, бер 3-4 ай йөрде, бу килеп бәрелде. Һәм бу машинасын теге рәтләрлек түгел инде сатып җибәрде. Сатып җибәрде, шул акчасын анда бик әз генә инде калганы, шуңа өстәп тагы кредит алды. Һәм инде тагын аварияга очрады, озак та үтмәде. Шуннан соң инде 3-нче тапкыр шулай булды. Шунысы кызык, бу 1-2 ел эчендә генә булды. 3 тапкыр юл фаҗигаһына очрады, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә һаман инде моны кисәтте, һаман туктамады. Шуннан соң инде рибаларыннан шушы каплап бетергәч кенә инде, аннары инде үз акча җыеп кына инде машина алгач, анысы белән инде 10 ел йөрде. Бу минем бер танышым инде. Монда ачыктан-ачык инде дәлил булып тора тормышта да. 3 тапкыр кредитка алган машинаны, 3 тапкырда да бәрелде. Шуннан соң кредитка кермичә инде үз юлы белән табып алган машина 10 ел йөрде, бер нәрсә дә булмады. Бу шулай Аллаһ Тәгаләнең ачыктан-ачык бер мөгъҗизасы булып тора инде, дәлиле булып тора. Аллаһ Тәгалә шушындый рибага алынган малның аның бәрәкәтен җибәрә. Чөнки шушы Бакара сүрәсендә аңа дәлил булып тора.